бар mı? Шын махаббат бар, ул бүйük, һәм ләкин махаббат ул җир шарындагы һәм кеше тормышындагы бик күп үзгәрешләр булган шикелле махаббат бер генә була алмый. Шын махаббат, саф махаббат бер генә була, ләкин тормышның төрле вакыйгаларында махаббат кинәт ялтырап китә торган вакытлы махаббатлар була. Хәтта автобуста барганда берәр кыз сиңа караса, син аңа карасаң, шунда йөрәк өзелеп китә, шунда шул хәтле була. Ләкин ул вакытлы махаббатлар, алар үзләре дә кеше тормышын байыталар. Төрле яклардан байыталар. Шуңа күрә махаббатка карата һәрбер кеше бик игътибарлы һәм яратып карарга тиеш. Мөхәббәт гынах була аламы? Мөхәббәт үзе бер кашанда гынах була алмый, ләкин гынахка этәрергә мөмкин. Гынахка этәрергә мөмкин һәм шул гынахка этәргәнгә түзә алмыйчы гынах кылучылар да күп дөньяда. Гашык булырга ярыймы соң? Ул бит гынахка китерә. Гашык булуның гынахка китерүе турында бер нинди дини китапларда да язылмаган. Ул мөхәббәт гынахка китермәй. Гынах гынахка китерә. Сез илһамны каян аласыз? İlham mahsus kile diп мин әйтә алмыйм. İlham кешенең Худай Тәгалә биргән сәләт биргән Худай Тәгалә. Менә шул сәләт төрле вакытларда кинәт кабарып чыга, күтәрелеп китә. Һәм менә шул илһам була инде ул. Тормыштан, бары тик тормыштан гына килә. Бары тик тормыштан, фактлар, тормыш фактларыннан гына килә. Булай илһамнан нәрсәләр уйлап табып булмый. Ләкин әдәби әсәрләр язганда шактый гына хыялый вакыйгаларны таба ала илһамлы һәм талантлы язучылар. Алар таба ала. Коронавирус нәрсәгә өйрәтте сезне? Коронавирус мине өйрәтте bu dünyanın ne kadar derecede saf bulmalı, hem ne kadar derecede kişiler durmuşunda birbirine karata, illerge karata, milletlerge karata ihtibarsızlığı turunda şey değil. Çünkü bizge etken koronavirüs belki eli olayı tügüldür. Anda bik küp yalganlar da bulurga mümkün. Çünkü koronavirüsünü tudıra alırlık meditsina hizmetkarları var. Onlar kişilikke karşı şartlı eybirler işlerge mümkünler. Hem benim şiirim de var. Şiirimde ben Huday Teala'ya müracaat ettim. Ey Huday Teala, kim gayipli bu koronavirüska? Niye bu bulay? Hem Huday Teala gafur etmeytem. Kişi üzü gayipli tügül deyip bitirem şiirimde. Şu şağa vuruğa. Менә сез бит табигать баласы. Бүгенге көндә нинди үләннәр зыясыз һәм менә үпкә ширләреннән үлән белән генә дәваланып буламы? Нинди киңәш бирәсез? Иммунитет. Хәзер әгәрдә аларны санап китә башласам бик күпкә китә ул. Аларны үлән белән генә зур ширләрне терелтеп булмый. Үләннәр һәм чәчәкләр hem tamirlarını faydalanıp zor şiirlerine varılganda tıyıp kalıp bula o şiirlerine. Lakin şiir kelip jitkenden soň ülen bilengine davalap tiriltip bulmay. Lakin bizning Tatarstanda davalaw ülenleri, davalaw tamirlari, davalaw yapraklari, davalaw çeçekleri bik köp. Ул турыда мин айрым китапта эшләгән идем. Ул басылып чыкмады. Ләкин газетләрдә, сезнең газетләрдә дә бар ул. Шушы үләннәрнең файдалылары турында
сөйлеу көп, һәм ул бик кирәкле әйбер. Мәсәлән, менә бер әйтегез, бүген нәрсә җыярга? Менә хәзерге вакытта. Хәзерге вакытта мин җыям үләне. Хәзерге вакытта булып килә мәтрүшкәләрнең икесе дә. Аларның вакытында җыярга кирәк. Алар чәчәкләре коела башласа, аларның игътибарсызрак була. Себерке җыям мин хәзер иң вакыты, себерке җыюның иң вакыты. Менә тагын бер ике атна үтсә, себеркене мин шулай ук авырулардан саклый ала торган медицинский үсемлекләр дип саныйм. Себеркенең иң яхшысы әлбәттә каен себеркесе. Ләкин каен себеркесе белән бергәләшеп бер себеркегә бер әрем сабагы, бер кишеткан сабагы, бер имән сабагы һәм менә хәзер чыга шияләр, милләр төптән чыгалар, яңа җылкы кыталарны, яңа диләр чыгалар. Шушы шияләрнең яшь шияләрдән ясап, себерке ясап була. Мин, мәсәлән, узган мунчада гына себерке шиясе белән чыгардым. Булар барысы да файдага кеше өчен бигрәк тә иң күбесе тәнгә. Алар бердән массаж ясыйлар, икенчедән тәнгә аларда булган матдәләр сеңеп, авыруларны якын китермиләр.